Бүген 5 март, тиздән 8 март халык ара хатын-кызлар бәйрәме. Һәм инде хатын-кызларны котлар өчен без Әкбәк Пранк шоуга иң шибәр егетләрнең берсе Рамил Әймәтдиновны чакырдык. Сәлам, дуслар. Рамил, менә инде тиздән 8 март җитә. Син әниеңә нәрсә бүләк итәчәксең? Әниемә мин чәчәкләр бүләк итәсем килә. Кызганычка каршы ул башка шәһәрдә яши. Ләкин менә шул бүләк сайладым мин. Менә бүген без синең белән Парк Хаус сәүдә үзәгендә. Һәм инде монда гүзәл затлар аеруча да күп. Менә инде син күрәсең, сизәсеңдер. Һәм инде син шул гүзәл затларга бүген нәрсә бүләк итәчәксең? Без бүген матур кызларыбызга яхшы кайф бүләк итәчәкбез. Менә инде бүген безнең пранк нәрсәдән гыйбарәт, дуслар. Безнең кулыбызда көзге булачак. Точнее әйткәндә, минем кулда көзге булачак һәм мин гүзәл затларның артларыннан барачакмын. Аларның каршыларына Рамил чыгадагы һәм нәрсә дисең әле? Кызлар, сезнең артыгызга иң матур кыз бара. Һәм инде кызлар киенерләр микән, сөенерләр микән? Хәзер күрербез, дуслар. Кызык булырга тиеш, карарбыз. Девушка, за вами такая красотка идет, обернитесь. Посмотрите. Мне красотки не интересны. Девушка, обернитесь, сзади вас красотка идет. Посмотрите. Девушки, обернитесь, пожалуйста, сзади вас такие красотки идут. Девушка, обернитесь, сзади вас такая красотка идет. Посмотрите. Дамы, обернитесь, сзади вас идут красотки. Девушка, извините, улыбнитесь, а сзади вас самая красивая девушка идет. Обернитесь. Я знаю этого фотографа, да? Девушка, обернитесь, пожалуйста, сзади вас красотка стоит. Девушка, обернитесь, сзади вас красотка. Посмотрите. Девушка, обернитесь, сзади вас самая красивая девушка идет. Обернитесь, посмотрите. Посмотрите. Обернитесь. Дуслар, инде менә без шуны сиздек. Иртән пранк төшерсәгез, хатын-кызларның бер кайчан да яхшы кайфләр булмый. Менә без инде синең белән бүген күпме кызга сез чибәр дип карадык. Алар бурлалар дагын ярар диләр дә китеп баралар. Менә ничек аңлатып булды? Кызлар бик төрле, дөресен әйткәндә, таныш булмаган кызлар белән сөйләшергә бик авыр. Гомумән безнең Россиядә бер гадәт бар. Урамда йөргәндә, кибетләрдә йөргәндә, кешеләрнең йөзләр күзләр буенча ниндидер моңсулык, сагыш һәрвакыт күрәбез без. Мондай проект, социаль проект белән без аларга, ничектер инде кайф күтәрәбез дип уйлыйм мин. Һәм инде без бүген кемнеңдер кайфын күтәрдек. Бер кемнең дә кайфын төшермәдек, шунысы самый главный. Менә кемдер килеп безгә рәхмәт дип тә әйтеп китте, дуслар. Әгәр дә сезгә шулай ике егет килеп, сез иң шибәр кыз дисәләр, берүк зинһар өчен елмаеп булса да китегез инде аларга. Алар бит пранк төшерәләр. Хөрмәтле моторларыбыз, кызларыбыз, сезне якынлашып килүче 8 март белән котлыйм. Иң мөһиме белегез, бу дөньяда яшь кыз булса да, хатын кыз булса да, барлык үзенчә иң матур, сез иң шибәрсез, бер кайчан да сезгә моңаймаска, яратыгыз, бәхетле булыгыз. Киләсе 8 март бәйрәмнәре белән, дуслар.